Алим сорауларының 3-нче бүлегенә күчәбез. Быел билгеле булганча Татарстандан скверлар һәм парклар елы дип игълан ителде. Менә бу ел инде хәзер инде елның беренче кварталы тамамланып килә. Ничек бәялисез? Бу ел сизелә башладымы? Менә парклар, скверлар артуда нинди эшләр башкарылырга тиеш һәм гомумән иң элек сорыйсым килә, Саба җирлегендә парклар һәм скверлар җитәрлекме һәм алар нинди сыйфатта? Ну, в общем алганда Татарстан буенча алганда менә бу шушы парклар һәм скверлар елы дип игълан итүләр бик әйбәт булды, чөнки менә башка районнарда да бездә күп кенә кеше кызыксына башлады хәзер. Мәсәлән, менә Минзәлә районыннан чыктылар связьга. Алар инде теге бернинди хөкүмәттән бернинди теге акча көтмәселәр дә инде төзелешкә барыбер да шушы ел буларак бер нәрсә төзүче дип инде теге проектны эшләп булышы зал дип инде. Тагын бер ике районнан да чыктылар. Абай Сабага килгәндә, әлбәттә безнең Сабада парклар бик әз. Ну, юк диргә дә була инде. Но дип әйтергә кирәк. Безнең Саба үзенә бер төр бары әкренге алга таба бара. Менә бу нәрсәдә чагыла, менә алга таба баруны яшелләндерү ягыннан. Мәсәлән, шул безнең стадионны алыйк. Шул больница дип әйтәбез. Больница ягындагы Тукай урамында урнашкан. Менә әле кичкенә чакта бит инде күпме фермалар, сасы, ни бит инде да. Менә беренче этап анда төзелде стадион. Анда стадион бөтен районда да юк беренчедән. Стадион кырыйндагы урыннары калды. Хәзер инде быел менә мин дә әзрәк кенә катнашып алдым. Аны ясау буенча анда инде парк ясау буенча планлаштырылды. Безнең район җитәкчеләре дә аны аңлыйлар һәм инде әкренге барыбер да халык өчен комфортный булсын дип ясыйлар. Но менә быел парклар булачак, һәм башка районнарда да төзеләчәк. Мин барыбер да әйтәм инде хәзер бөтенсе декоратив диләр инде. Декоратив агачында бу юкәләр, туйлар, спирилар. Мин барыбер да әйтәсем килә, теге плодовый агачларга да игътибар итү. Ну, җиләк-җимеш агачларына да. Чөнки без барып кичкенә чакта бит күпме менә Союзында төзелгән паркларда анда бөтен җирдә алма агачлар, диләр. Бу бит үзенә бер төр тәм бирә. Мәсәлән, безнең менә кайсы чакта алма ашыйм мин. Кичкенә чакта безнең мәктәп бакчасында алмалар бар иде. Шуны алмасын ашаган кебек шул тәм. Анда кирип булмый гел. Анда гел кирип булмый. Анда практик вакытында анда кирип була. Аса теге инде кирип кирмә. Барыбер да теге шул елларда ашаган алма тәме хәзер мен кояды шул алма тан капсам, мен сора мәктәпне искә төшерделәр. Һәм шул авыз тәме ул бер дә онытмый дип әйтәм. Шуның өчен ул үзенә бер төр паркларда быелгы төзәтән паркларда шул җиләк-җимеш агачлары утырту минемчә бер үзенә бер төр зур адым булыр дип әйтәм. Бүген менә Саба районында ничек бәялисең? Җитәрлекме парклар? Менә һәм ул яшеллек ягыннан ни дәрәҗәдә башкарылган? Безнең әлбәттә яшеллек җитәрлек. Безнең инде ничек дип әйтәм, каркас дип әйтәбез инде. Безнең бөтен һәрбер урам безнең утыртылган бит инде тополь агачлары белән юкә һәрбер кырыйларда, юл кырыйларында аларны түгәрәкләп кискәлиләр. Но бала белән менә бу ел бәләкәй бала белән каядыр барып гүлә итеп, каядыр игровой площадкада уйнау. Андый җирләр бик әз. Ну, менә монда өстә теге бәләкәй садик кырыенда бер детский площадка ите ул аны ясалган бер җир бар, башка җирдә бит. Бер генә парк бит. Һәм Бауман урамында бу йөрү була һәм шунда бит. Бауман урамында инде йөрсәң, но анда да бит ул масштабный җир, теге зур пространствога эләккәч шул авыр гүлә итеп йөргән. Безнең теге мәктәп кырыенда парк, анда булмый. Но хәзерге мин әйтә алам, безнең Саба җитәкчеләренең уйларында бар, планнарында да бар. Минемчә парклар күбәер. Менә нидерәк концепция үзең тәкъдим итә аласың Саба районын ничек яшелләндереп була тагын да? Мин концепция әйтер шундый. Беренчедән, халыкны ничек тә булса китерергә кирәк бу эшкә. Халыкны ничек китерергә? Мәсәлән, элек безнең сообществолар була иде. Теге халык үзе дә кызыксыну нәрсә уятырга кирәк. Инде акциялар ясарга. Шул ук менә бит Казанда бит ясадылар, теге зеленый рекорд дип да. Анда әзме күпме бары халык катнашты.
утыртты. Бездә дә менә шундый акциялар җитми, халык белән эшләү. Менә әгәр дә аны бер администрациядан, хөкүмәткә генә ышансам булмас дип уйлыйм. Монда ничектер Хөкүмәт белән башлангыч ясап ниндидер, монда акциялар белән. Булай бит әле ул хөкүмәт ясап куйса да, бит әле ул үзең ясамаган нәрсәне теге ваталар нитәләр дигән. вандализм. Шуның өчен вандализмнарга килеп чыга. Булай инде кеше халык үзе ясаса, аны үзе кадерләп тә тотыр. Ул проектлар, аны ул бит аны шитлеңә кара кир. Шитлдә бик каты эшләр аны буенча. Ничек саныйсың? Менә Саба районына бүген Сабаның үзенә байлар Сабасына ничә парк кирәк? Тулы шушындай яшеллек белән хузурланып яшәр өчен. Минемчә, менә һәрбер менә бушлык җирләрендә, бөтен Саба җирләрендә бушлыклар күп. Һәрбер җирендә скверлар ясарга. Основной бер зур парк ул кирәк, менә шул стадион кырында дип уйлыйм. И тагын бер яңа стадион кырында инде. Һәм тагын бер зур гына парк кирәк. Бу спортивный, экстремальный шундый вид спорты кебек. Моңа хәкимгә төзи башлый. Сабантуй җирендә минемчә шундый зур велосипедлар да итә, лыжлар да, картинг, күпме шундый бер зур гына кирәк. Кемпинг, без кемпинг дип әйтәләр, ул теге барып походка баратан җиде кутка бездә. Менә кая барасың походка? Элек без походка йөриек, теге палаткаларны төзеп. Капитан бара җиде. Аны әгәр дә бер җиргә 3-4 бирсәләр, шунда хотя утыннары, шунда утлары, шунда бер җир, шунда кеше барып ял итсә, ул бит инде тоже гаиләгә, гаиләләре белән шәһәр җирләре була бит инде теге, ничек дип әйтим. Әйбәт. Менә ул инде искәртеп тә үтик, тамашачыларга агачлар әле ул яшеллек, яшелләндерү, табигать белән гармониядә яшәп, алар табигать белән хузурлану гына түгел, экологияны чистарту да булып тора. Дөрес.